Сәлем дуслар. Сәлем, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без бүген Паркхаус сәүдә үзәгендә Рөстәм Галиев белән социаль эксперимент төшерергә булдык. Бу социаль экспериментта сиңа Рөстәм бик авыр роль уйныйсы булачак. Сиңа сукыр кеше ролен уйныйсы булачак. Бу пранк нәрсәдән гыйбарәт? Рөстәм, синең кулыңда 2 купюра акча булачак. Берсе 500 сум, икенчесе 50 сум. Син кешеләргә килеп, сез миңа 50 сумны ваклата алмассыз микән дип, аларга 500 сум бирәчәксең 50 сум урынына. Инде кешеләр никадәр гадел булуын без сезнең белән тикшереп караячакбыз бүгенге социаль экспериментта. Казаныбызда кешеләр гаделме, юкмы икән? Киттек. Рөстәм, ничек булды бүгенге экспериментыбыз синеңчә безнең килеп чыктымы, юкмы? Әлбәттә килеп чыкты. Бик охшады. Иң беренче куркытып торганы килеп чыгыр микән, булыр микән, нинди реакция булыр кешеләрнеке дигәндә. Минем буенча, уйлавым буенча бик әйбәт булды. Казаныбызда төрле кешеләр бар. Әлбәттә кемдер булыша, кемдер мелочь биреп китә. Әлбәттә кемдер 500 тәңкәне алып качырга да осталар. Андыйлары да булды шул кызганычка каршы. Дуслар, шушының белән бүгенге социаль экспериментыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Пока.